Сәлам Илназ. Исәнмесез, хәерле кичләр. Менә белгәнебезчә син менә бу Карл Маркс бер урамы буенча урнашкан Шәрык клубына кунакка килгәнсең бүген. Кайфлар ничек? Аллага шөкер, инде 2008 елдан бирле монда белгәнемчә татар яшьләре үзенә күрә җыелышып, төрле менә бу гореф-гадәтләрне искә алып, шәйләр эчеп, бергәләп иҗат турында аралашып, менә шулай сирәк кенә мин шундый иҗади очрашуларга килгәли идем һәм әлбәттә иң шундый матур хатирәләр әлбәттә Шәрык клубы белән бәйле. Менә шундый хәбәр бар бит, бу бинаны сатырга җыйналар һәм монда милли оешмаларны урамга куып чыгарга җыйналар. Моңа карата фикерең синең? Беләсезме, бер генә әйтә алам, мин әлбәттә бу мәсьәләне тулай алганда белмим. Ләкин татар яшьләренең бергәләп җыелышып, менә шулай рәхәтләнеп, мәҗлес кебек үткәреп, аралашып, фикерләр белән аралашып, шундый очрашу урыны булырга тиештер дип уйлыйм. Һәм әлеге бина ул шундый биналарның берсе, һәм ялгышмасам бердән-бер. Шуны гына әйтә алам, очрашу урыны булырга тиеш. Бу бина фикереңчә, синең фикереңчә, милләтебез үсеше өчен мөһим роль уйныймы? Ялгышмасам, менә Шәрык клубы турында гына мин әйтә алам, Шәрык клубы турында. Аның тарихы бит инде йөзләгән еллар. Һәм әлбәттә ул клуб берәр бинада үткәрелергә тиеш. Бүгенге көндә ул менә шушы бинада үткәрелә. Һәм әлбәттә теге ничек нәрсә булып бетәр менә бу сез әйткән мәсьәлә, ул мөһим мәсьәлә. Шулай да әгәр дә андый хәл була калса, миңа калса, монда җыела торган яшьләрнең очрашу урыны булырга тиештер дип уйлыйм мин. Менә шу. Рәхмәт. Ярый.